Selam, исәнмесез балалар. Сезнең белән мин Шаян рәссам. Һәм биредә без сезнең белән Пабло Пикассо, Сальвадор Дали, Леонардо да Винчи һәм Иван Айвазовский кебек танылган шәхесләрнең яраткан һөнәрен, рәсем ясау осталыгын өйрәнербез. Моның өчен безгә ак кагаз бите, рәсемнең контурын ясар өчен кара маркер яисә фломастер кирәк булачак. Ләкин дуслар, рәсемебезне җанландыру өчен тагын төрле төсле карандашлар да кулланачакбыз. Минем бик зур хыялым бар. Ул да булса тавык ясау. Әйдәгез аны бергәләп ясап карыйк. Аннан соң дусларыгызга, якыннарыгызга бүләк итәрсез. Алар мондый зур бүләккә һичшиксез шат кына булачаклар. Кара маркер алып, менә мондый фигур ясыйбыз. Аның астына дулкынлы сызыклар сызабыз. Бу инде тавыкның башы булыр. Ә хәзер әйдәгез гәүдә өлешенә күчик. Аха, монысы да матур гына килеп чыкты. Тавыкның тагын матур гына койрыгы да бар. Аны да онытмыйк. Аны менә шулай ясыйбыз. Дуслар, тавыгыбызның гәүдә өлешен ясап бетердек. Ә хәзер әйдәгез аның борнын, матур күзләрен һәм кирпекләрен дә ясап куйык. Тавык борнының икенче төрле ничек аталганын беләсезме? Әлбәттә инде тымшык. Тымшыкны менә шулай ясап куябыз. Күзләргә кирпекләр истибез. Булды. Ах, дусларым, тавык башына кикрик ясамаганбыз бит. Әйдәгез әле, башкалар бу хатаны күргәнче тиз генә ясап куйык. Аны ясау бик җиңел. Әле моның белән генә эш бетмәде. Хәзер тавык бикәнең гәүдәсенә менә шушы өлешенә канатларын, ә менә монда аякларын ясыйбыз. Менә шулай. Аха. Менә булайрак итәбез дә тавык рәсеме әзер. Минем зур хыялым чынга ашты. Без бүген тавык рәсемен ясарга өйрәндек. Булдырдыгыз балалар. Ә хәзер беләсезме нишлибез? Рәсемне җанландырабыз. Аны төрле төсле карандашлар белән буйбыз. Тавыкның башын көрән төсле карандаш белән бизәрбез. Бик сак кына рәсемнең читләренә чыкмыйча гына буярбыз. Буламы, дусларым? Бик яхшы. Күз һәм тымшык өлешләрен буяганда аеруча да игътибарлы булырга кирәк. Аларның өчен буямагыз, чөнки алар башка төстә булачак. Башын буя бетерәбез һәм кикриген буйбыз. Нинди төстә? Әлбәттә, кызыл төстә булачак. Рәсемебез шын тавыкка охшый башлады. Инде баш өлешен буя бетердек дияргә дә була. Ә хәзер әйдәгез тавыкның гәүдәсен ачык сары төскә буяп карыйк. Кызык, шуннан соң ул сары йомыркалар сала башламас микән? Әлбәттә, юк инде, дуслар, шаярам гына. Гәүдә өлешен буя бетерәбез менә шулай. Һәм буялмый калган канатын әйдәгез әле без сезнең белән кызгылт сары төскә буйык. Ә менә бу өлешенә көрән сызыклар сызырбыз. Аха, аяклары калды бит әле. Карандашларыбызны алып куябыз да тавыкның тымшыгын сарыга буйбыз. Афәрин, дуслар. Хәзер инде тавыкка каурилар гына истисе калды. Моның өчен безгә кара төсле карандаш кирәк булыр, яисә маркер. Аның белән менә шулай дулкынлы сызыклар, ягъни каурилар ясыйбыз. Нинди искиткеч тавык булды безнең. Үзем матур, ачык төсле, бик күркәм килеп чыкты. Булдырдык, дуслар.
Моның белән генә әле эш бетмәде, дусларым. Тавыклар бит алар гадәттә чирәм һәм бодай яшарга яраталар. Әйдәгез әле, без дә тавыгыбыз янына беләсезме нәрсә ясыйбыз? Әлбәттә инде, шушындый дулкын кебек сызыклар белән чирәм. Чирәмне яшел төскә буйбыз. Дуслар, игътибарлы булыгыз. Ашыгып китеп, яшел төскә тавыкны буй күрмәгез. Чәчәкне дә буярга онытмагыз. Үзегез нинди төс телисез, шуңа буягыз. Әлбәттә инде кояшсыз булмый. Безнең рәсемебез һәр вакытта кояшлы. Менә нинди җылы, ачык төсле матур рәсем килеп чыкты. Сау булыгыз!